Шаян ТВ Сейлен Нәрҗия бу елларда балалар телеканалында Сейлен телевизион музыка фестиваленең икенче этабын күрсәтә башлыйлар. Анда катнашырга 1000нән артык гариза килгән була. Ярым финалга нибары 16 малай һәм кыз үткән. Проектның алдагы туры әнә шулай яхшы кәеф белән башланып китә. Берничә атна дәвамында Шаян ТВ каналы сайтында тамашачылар тавыш бирде. Катнашучыларның 16-сы хәзер телевизион этапка үтте. Безнең ия съемка килде һәм без анда мин анда фортепианода уйнап күрсәттем, җырлап күрсәттем. Яктырткычлар уты, дәртле музыка һәм биюләр. Җырчылар сәхнәдә жюри кашында имтихан тоткан арада, туганнары күрше бүлмәдә алар өчен җан атып тора. Яшь йолдызлар да каушауларын яшерми. Бераз гына каушадым. Мәтрүшкәләр талы-талы туган авылым. Проектның шартлары буенча бары тик татар телендә генә җырларга ярый. Катнашучылар халык классик җырларга өстенлек бирә. Катнашучылар вокал, бию, актерлык осталыгы сәхнәдә үз-үзеңне тоту буенча мастер-классларда катнашачак. Яшьләрнең талантларын күрәсе килә беренчедән. Аларга, ачыларга, аларга ярдәм итәсе килә. Безнең бер ел дәвамында беренче этап дәвам итте. Без 1000гә якын гариза кабул иттек һәм менә шушы 1000гә якын гаризадан нибары 16 катнашучы гына икенче этапка үтте. Яшь җырчыларны жюри әгъзалары сәйләннәр белән бәяләячәк. Әле ярыш моның белән генә бетми. Финалга бары тик 8 җырчы гына үтәчәк. Айсу Нигъмәтҗанова, Яңа гасыр.